Стучкова Василиса Васильевна демин. Үз переписной участокка үләли киремен бу переписка. Барта тәһә җыяга сырытты. 219 тиега арыттым. Өләтә хайта хайты янна. Переписчик үләт. Переписчик үләтәттен әлбәк ки үләлир. Олен үлә чагын кәниттән җәбе. Олен кыркый бас рокта конна алтаттан авскатон скредер җәбе. Онто койта. Нәтән уже неудобно. Анна бу локдаун дәрәҗәләр олынна. Ата халавара үләти дәхәнә Джон Жетигер сох боллаганы хайдах ниманы сибәстәр була. Уведомление халларабыт. Тигер. Онна кайбетигер униянар битен буябыт. Оннан телефоннан чита телефонны. Онна Хаска, Кахан, келер битен уже әтәбит. График куртугымыстан баран хитчабыт. Он кайбетер уже он тоқтар перепистәр. Анта манта то жаһалта көмәтә бар бу. Жалты көмөтө улахан биде бастыкы беремега улахан сплошной барларын тактыкчы. Аны территориябы улахан болан рах квартиралар каландар диелер. Ол онна кейерге хыжыстылар. Масынанан көмө урдулар. Сопровождение. Жансыһына хайда гайбын переписчиктерге. Жондар алаха өдүллер бит. Перепис надо денер. Онна утара бараннар жөй байтык кутулар. Колору данный интерн берендер.